Меня зовут Альфия, я вам сейчас все покажу, все о нас расскажу. Мы приехали в сельский туристический комплекс «Татарский страус» мы называемся. Всегда вам рады, добро пожаловать к нам. Вот это у нас яйцо черного африканского страуса. Оно натуральное, ни лаком, ничем мы его не покрыли, не отшлифовали, как есть. Просто так как продукт скоропортящийся, в летний период страусы яйца не несут, потому что в Африке у них в это время года очень жарко, и яйца не имеет смысла просто нести. Оно просто испечется в такую жару, и природа у нас такая умная штука, так распорядилась, что в это время яйцекладку они прекращают. Вот. А вот это самец, он у нас самый крупный, его зовут Терминатор, его рост 2 метра 70 сантиметров. Зубов у них нету, но клюв крепкий, кожу содрать может. Еще они любят очки, сережки, резинки на волосах, заколки, телефоны. Зубов нет, глотает сразу, обратно вернуть нельзя. Надо ваши слова надо сказать. Моркови кормить надо. Давайте. Отойдите, девочки! Отойдите, меня фоткать Мальчика. Это, знаете, по биологии, на самом деле, в России их ошибочно называют все еще страусами. По биологии они казуары, на самом деле. Их в 80-х годах из отряда страусообразных исключили. Птички такие есть немного поменьше, и они к ним как раз... Альфия, менә бүген сіз орысша туристларга таныштырып чыктыгыз. Татарчада таныштыру буламы сезне? Ие, безнең экскурсовод бар, татар телендә дә сөйли торган, и инглиз телендә дә сөйли торган экскурсоводларыбыз бар. По заявке кабул итә алабыз. Нәрсәләр күрсәтәсез менә? Без жүреп чыктык, кыскача гына хәзер әйтеп китсәгез татарча. Черный африканский страус, төрле породага тавыклар, үрдәкләр, казлар, ташбака, атлар, ишәк. Монда ничә мәйдан монда? Зурлыгы ничә монда сезнең? Зурлыгыбыз, территорияның зурлыгы 2 гектар безнең. 2 күл бар, күлдә балык, балык тоту кушка. Булай керү билеты ничә соң? 200 сум олылар, 150 сум балаларга, и 3 яшькә кадәр балаларга балалар бушка керә. Ничек елдан-ел туристлар артамы? Biz сельский туризм белән 1 ел гына шөгыльләнәбез. Көннән-көн күбәяләр кунакларыбыз. Әллә 700 мең диделәр, елнамы ул, ярты елгамы? Сездә андай информация бармы? Хәзер әйтәм күпме. Вот май аена 10 мең булгандыр, май аена. Ел башыннан. Bir май ayında. Bir ayda 10 мең кеше? Булды инде, конечно. Монда көннән чек киләсең айсы. Менә ничәнче экскурсия инде бездә? Бүген 6-нчы. 6-нчы экскурсия. Да, бүген. Даже ул ял көннәре генә түгел, понедельникка хәтле без элек безнең понедельник ял көне булыр дип уйлаган идек. Даже понедельник көнне кичә понедельник иде 7 группа килде. Төркем килгән, 1-2 кешегә экскурсия үткәрәсез? 1-2 кеше килсә дә, 1 кеше килсә дә экскурсия күрсәтәбез.